Барча мактауданлаулар, хөрмәтләүләр, түбәнчелекләр Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыклауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бузыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан без Аллаһ Тәгаләгә сыйынабыз. Кемне Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһидлек бирәм, чынлыкта Аллаһтан башка һичбер гыйбадәт кылынырга лаеклы зат юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһидлек бирәм Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең кулы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табииннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөмин мусламаннарга Аллаһның сәламе, рәхмәте ва баракаты булса иде. Аллаһ Раббыбыз безгә бик күп ниғмәтләр бирде. Шул ниғмәтләрнең берсе ислам. Шуның иң бөек баганаларының берсе намаз. Ирләр өчен аны мәчетләрдә, җәмәгатьтә уку яхшы. Хәтта Ханафи мәзһәбе галимнәре әйттеләр, ул ваҗиб дип. Һәм инде чөнки Раббыбыз Куръанда әйтә ди: "Ва акимус-салата ва атуз-заката варка'у ма'ар-раки'ин" ди. Намазларыгызны торгызыгыз, намазларыгызны укыгыз, закатларыгызны түләгез һәм рукук кылучылар белән бергә рукук кылыгыз дип Аллаһ Раббыбыз әйтә. Һәм менә шушы аятта инде варка'у сүзе буйрык формасында килә, ягъни бергәләп рукук кылыгыз дип. Буйрык формасы килә, ә буйрык ваҗиблекне аңлата дип безгә аңлатып бирделәр галимнәребез. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Лaqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin-nasi fa ansarifa ila aqwamin takhallafu 'anis-salati fa uharrika 'alayhim buyutahum" ди. Мин теләр идем ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям bir кешене билгеләргә, bir кешегә әмер итәргә башкалар белән намаз укуын. Һәм теләр идем үзем аерылып китәргә һәм инде мәчетләргә, ягъни намазларга килмәгән кешеләрнең үйләрен яндырырга ди. Һәм инде хадистәге куркыту әлбәттә ул ваҗибны калдырган өчен генә булырга мөмкин дип галимнәребез аңлатып бирделәр безгә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям җәмәгать намазларына бик зур игътибарын бирә торган булган. Ширик көчәйгәч тә ул хәтта инде берничә генә намазын өендә укыды дип әйтә. Гомумән инде Әбу Бәкр радиллаһу анһу 17 тапкыр имам булып баскан, һәм инде менә шу Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бик нык авыру сәбәпле 17 тапкыр гына имам булып баса алмаган. Гайша анабыз радиллаһу анһа әйтә: Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үләсе шире белән ширләгәч, ширли башлагач, Билал азан әйтергә килде. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Бәкргә кешеләр белән намаз укырга буйрыгыз диде. Һәм без әйттек: "Эй Аллаһ илчесе, дөреслектә Әбу Бәкр йомшак күңелле кеше, йомшак кеше. Синең урыныңа баскач елый башлар, моны эшләргә булдырмас" ди. Ягъни имам итеп башкарып чыгарга булдырмас ди. Һәм инде Гомәргә кушсаң, кешеләр белән намазны укыр иде ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әбу Бәкргә кушыгыз, сез Юсуфны күргән хатыннар кебек" ди. Монда инде Гайша анабызны теге үзенең әтисен имам итеп күрәсе килми иде. Шунлыктан инде ул төрле хәйләләр уйлап тапты һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Сез ди Юсуф алейхиссаламны күргән хатыннар кебек мәкер кыласыз" ди. Һәм инде шуннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Бәкргә буйырды. Һәм Гайша анабыз әйтә: "Без Әбу Бәкргә кеше җибәрдек, әйтергә" ди. Һәм ул кешеләр белән намаз укый башлады. Күпмедер вакыттан соң Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям үзендә җиңеллек тойды. Һәм ике кешене култыклап, ул мәчеткә чыгып китте ди. Һәм аның аяклары җирдән сөйрәлеп бара иде зәгыйфлек сәбәпле ди. Әбу Бәкр радиллаһу анһу Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның килгәнен сизгәч, урынын бирергә теләде. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям ишара белән аңа шул урында калырга кушты. Һәм Әбу Бәкр радиллаһу анһуның bir ягына утырды. Әбу Бәкр Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга карап, ә кешеләр Әбу Бәкргә карап намазларын тәмамладылар ди. Шуннан да инде иратка фарыз намазларын җәмәгать белән мәчетләрдә укырга тырышырга кирәк. Гузурсыз калдырмаска тырышырга кирәк. Ике имамыбыз, ягъни Имам Бухари һәм Имам Муслим китергән хадистә, бөтенебезгә дә таныш хадистер, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Җәмәгать намазы аерым укылган намаздан 27 тапкыр өстенрәк." Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ким дигәндә бер изге эш өчен 10 савап языр" ди. Һәм инде 10 савап алуга караганда
270 савап алу әлбәттә күпкә отышлырак булып торадыр. Ибн Мас'уд радияллаху анху, Абдулла ибн Мас'удтан риваят кылына, безнең вакытта, ягъни сахабалар вакытында җәмәгать намазларын бары тик нифагы белән мәгълүм булган мунафиклар гына калдыра иде ди. Ашыктан ашык мунафиклар гына намазга килми иде, җәмәгать намазларына йөрми иде ди. Шул хәтле сахабалар радияллаху анху мәҗмәин игътибарлы булганнар шушы җәмәгать намазларына. Шулай ук Абдулла ибн Мас'удтан риваят ителә, Пәйгамбәр ул инде булай дигән: Кемне Раббысы белән мусульман булып күрешүе сөендерсә, бу намазларга кайда чакырылса, шунда үтәсен намазларын ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткән. Ягъни кайда чакырылса, мәчетләрдә намазларга чакырыла, азан әйтелә һәм мәчетләрдә үтәсен ди намазларын. Дөреслектә Аллаһ сезнең пәйгамбәрегезгә хидаяткә илтә торган сөннәтне шәригатьтә бар кылды. Дөреслектә намазларны җәмәгатьтә уку хидаяткә илтә торган сөннәтләрдер. Әгәр дә сез кайбыраулар кебек өйләрегездә намазларыгызны үти башласагыз, пәйгамбәрегезнең сөннәтен калдырган булырсыз. Әгәр аның сөннәтен калдырсагыз, адашырсыз. Әгәр дә берәр ир-ат яхшы итеп тахарат алса, соңыннан мәчеткә барырга ниятләсә, һәр атлаган адымы сайын Аллаһ Тәала аңа савап бирер. Һәр атлаган адымы сайын аның дәрәҗәсен күтәрер һәм һәр атлаган сайын аның гөнаһын гафу итер ди. Безнең вакытларда ди Ибн Мас'уд нифагы билгеле булган мунафикның гына җәмәгать намазын калдырганын күзәтә идек ди. Ике кеше ярдәмендә килгән кеше дә сафка баса иде ди. Сирәлеп, хәтта ул бик зәгыйф, бик көчсез булса да, кешеләр менә шулай итеп җәмәгать намазларына култыкланып киләләр иде һәм басалар иде ди. Бу мисаллардан күрүебезчә, сахабалар радияллаху анхум мәҗмәин җәмәгать намазларын бик кайгыртканнар. Хәтта инде ширле зәгыйф кешене дә ничектер мәчеткә алып килгәннәр. Бу гаҗәп түгелдер, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үзе аларга менә шулай итеп яшәп күрсәткән. Менә бу алдагы укылган хадистән күрәбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям үлем шире белән ширли, ләкин ике кеше култыклап аны намазга алып чыга. Аның аяклары сүрәлеп бара җирдән һәм ул шушы өендә уку, аның гызыры бар иде, өйдә укымады, киресенчә хәле булганда ул һәр вакыт намазны мәчеттә үтәде, сүрәлеп булса да. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Дарда радияллаһу анхуга әйтә бер вакыт: Аллаһка аны каршыңда күргән кебек гыйбадәт кыл. Үзеңне мәйетләр арасында дип сана. Рәнҗетелгәннәрнең дугасыннан саклан һәм мәчеткә шуышып барырга туры килсә дә, иртәнге һәм ясту намазларын калдырма ди. Һәм инде икенче хадистән без күрәбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Инна асқала салати алал мунафиқина салатул ишаи ва салатул фаджри. Валау я'ламуна ма фихима ла атауһума валау хабауди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Дөреслектә мунафикларга иң авыр намазлар иртәнге намаз һәм ясту намазыдыр ди. Һәм алар белсәләр иде аның савабын, алар мәчеткә шуышып булса да килерләр иде ди. Хәтта мунафиклар шуышып килерләр иде, әгәр дә аның савабын белсәләр. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман саллал иша'a фи җамаатин факааннама қама нисфал лейли." Әгәр дә кеше җәмәгатьтә ясту намазын укыса, ул ярты төнне намаз укып башкарган кебек булыр ди. Шундый савапка ирешер. "Ва ман салла субха фи җамаатин факааннама қама лейла куллаһу." Әгәр дә иртәнге намазны җәмәгатьтә үтәсә, ул төн буе намазда үтәгән кебек савапны алыр дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аңлатып китте. Һәм инде Сахл ибн Саъд ас-Саиди радияллаһу анху әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди: "Башширил машшаина иля зулами фи зулами иля al-масаҗиди бин-нури ат-тамми йоум al-қиямah." Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Караңгы вакытта мәчетләргә йөрүчеләрне кыямәт көнендә тәмам булган, тулы булган нур белән сөендер" ди. Biz bilәбез бит инде аятлардан, тәфсирләрдән, хадисләрдән біләбіз, кыямәт көнендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля мөминнәргә һәм мунафикларга нур бирер. Алдан һәм уң кырыйларыннан булган нур бирер. Күпмедер вакыт үткәч, шушы мунафикларның инде нуры сүнер һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааляга мөселманнар дуа кылырлар. Раббана атмим лана нурана вагфир лана иннака ала кулли шайин кадир дип. Эй Раббыбыз, безгә нурыбызны тәмам кылсаң идең, тулы кылсаң идең, дөреслектә синең һәрбер әйбергә көчең җитәдер, һәрбер әйбергә кудрәтлесең дип
Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итерләр ди. Димәк, менә шушы иртәнге һәм инде ястү намазларына мәчетләргә йөргән кешегә иншалла Аллаһ Субхана Тәгалә шушы нурны тулы итеп бирер. Әлбәттә инде ул дәһшәтле кыямәт көнендә бөтен кеше кайгыга батканда кайбер кешеләрнең нурдан булган минбәрләрдә утыруы ул бик зур дәрәҗә булыр. Икенче бер хадистә әйтелә, Аллаһ Субхана Тәгалә кыямәт көнендә кая минем күршеләрем дип сорар. Һәм инде фәрештәләр кемнәр сыңалар, эй Аллаһның илчесе, эй Аллаһ Субхана Тәгалә дигәч, ул әйтер, еш мәчетләргә йөрүчеләр дип. Бер хадистә килгәнчә, җирдәге, шушы дөньядагы бөтен җирләрдән дә Аллаһ Субхана Тәгаләгә иң сөекле җирләр ул мәчетләр булып тора. Аллаһ Тәгалә иң күрә алмаган җирләр ул базарлар ди. Һәм инде Абу Саид радиллаһу анһу җиткергәнчә бер вакыт Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям булай диде: "Мәчеткә еш йөрүче кешенең иманлы икәнне шәһадәт кылыгыз" ди. Һәм соңыннан түбәндәге аятны укыды: "Иннама яъмуру масаҗидаллаһи ман амана биллаһи вал яумил ахир" ди. Дөреслекдә ди, Аллаһ Тәгаләнең мәчетләрен тергезәләрдер шундый кешеләр, кемнәр Аллаһ Тәгаләгә ышана һәм кыямәт көненә иман китерә ди. Менә шулай итеп инде Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям мәчеткә еш йөргән кешеләрнең иманлы икәнлекләренә шәһадәт бирегез дип инде әйтеп калдырган. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер сукыр кеше килә һәм инде мөрәҗәгать итә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, мине узатып йөрүдәй кешем юк" ди, мәчетләргә йөрер өчен. "Рөхсәт ит әле миңа өйдә генә намазларны укырга" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям рөхсәт итә. Һәм бу кеше үтеп китеп бара башлагач, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям мөрәҗәгать итә: "Син ди шакыруны ишетәсеңме?" ди, азанны. "Әйе, эй Аллаһ илчесе" ди тегесе. "Шулай булгач, шушы чакыруга җавап бир" ди. Җавап бирү, ягъни шушы мәчеткә килүе була. Һәм инде әлбәттә менә шушы иртәнге намазларның, ястү намазларның фазиләтләре бик күп. Аның инде саны китсәк, безнең вакытыбыз да җитмәс. Ләкин инде белергә кирәк, менә шушы иртәнге намазны иншалла җәмәгатьтә үтәгән кешене Аллаһ Субхана Тәгалә үзе саклар. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ман салла субха фа хуа фи зимматиллаһи" ди. Кемдә кем иртәнге намазны укыса, ул Аллаһ Тәгаләнең саклавы астында булыр ди. Һәм инде белдек менә шушы кыямәт көнендә тәмам булган нур биреләчәген. Һәм инде Ибн аль-Кайим әйтә, иртәнге вакытта йоклау ди ризыкның килүенә киртә булып тора ди. Чөнки иртә вакытында ризыклар бүленәдер ди. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бер хадисендә: "Ракъатул фаҗри хайрун минад дунья ва ма фиһа" ди. Иртәнге намазның 2 рәкъагаты ул бөтен дөньядан һәм дөнья эчендә булган бөтен әйбердән хәерлерәк ди. Димәк, без дөньядагы иң бай кешеләр, чөнки бөтен дөньядан бездән хәерлерәк әйберебез бар, ул 2 рәкъат иртәнге намаз. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям дуа кылган: "Аллаһумма барик ли уммати фи букуриха" дип. Эй Аллаһ, минем уммәтемә бәрәкәтле кылсаң идең иртәнге намаз, иртәнге вакытны дип. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тауфиq, hidaят, истиқамат насип итсен. Шушы мәчетләребез иртәнге намазларыбызда да тулып торса иде, ястү намазларында да тулып торса иде, җомга һәм гайетләрдәге кебек. Иншалла шушы вакытта әгәр дә без үз-үзебезне яхшы якка үзгәртсәк, Аллаһ Субхана Тәгалә безнең хәлебезне яхшы якка үзгәртер. Әгәр дә без инде гафләттә була бирәбез икән, Аллаһ Субхана Тәгалә безнең дәрәҗәбезне түбән кылыр. Аллаһ Раббыбыз 2 дөнья бәхетләренә ирештирсен. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Sami'ud du'a.